2005 елдан ноябрьнең 3 якшәмбесе календар битләрендә юл транспорт һәлакәте корбаннарын искә алу көне буларак теркәлде. Ел саен юл һәлакәтендә өлкәннәр генә түгел, балалар да имгәнә, сабыйлар күзләрен мәңгелеккә йома. Шул уңайдан Теләче урта мәктәбендә дә игътибар балалар дигән акция старт алды. Гомумән балаларның юл йөрү кагыйдәләрен яхшы белүләренә районда зур игътибар бирелә. Уку елы башыннан башлап сентябрь айыннан һәр мәктәптәге юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү буенча мәктәпләрдә планнар төзелде. Шушы планнар нигезендә мәктәпләрдә һәр атна саен төрле чаралар үткәрелә. Менә юлда һәлак булган кешеләрне истә алу атналыгы дәвам итә. Шушындый чараларның берсе бүген Теләче мәктәбендә үтеп китте. Ул 2 атнамындан безнең дәвам итәчәк, төрле чаралар үтә. Һәм икенче атнадагы безнең юл йөрү кагыйдәләрен белү, өйрәнү максатыннан ЮИД командалары белән ГАИ составы белән бергә район урамына чыгып, төрле кагыйдәләрне кешеләрдән соратып, шоферларны туктатып, алардан кагыйдәләрне сөйләп, шундый чара акция үткәрү планлаштырылган. Чара барышында юл транспорт һәлакәтендә үлгәннәрне Теләче урта мәктәбе укучылары 1 минутлык тынлык белән искә алды. Юл йөрү кагыйдәләрен тагын бер кат хәтерләрендә яңартып, сорауларга җавап бирделәр. Һәм командаларга бүленеп, кызыклы эстафета уеннарында катнаштылар. Мондый чаралар укучыларның белемнәрен ныгытуда зур роль уйный. Без Соба Теләче районында шушы балалар травматизмын әзәйтү өчен төрле чаралар уздырабыз. Ел саен безнең бәйрәмнәр белән үткәрелә шундый бер көн, ул безнең юлда һәлак булган кешеләрне искә алу көне. Менә шул уңайдан Теләчедә быел дагы шундый чара уздырдык. Балаларның исендә калсын өчен шу спорт белән бәйле уздырдык шу көнне. Менә ни сәбәпле юлда һәлакәтләр арта һәм алар арасында балалар да бар бит инде. Нәрсә бәйле? Безнең юл кагыйдәләрен белмәү сәбәбе дип уйлыйм. Чөнки юлның самый простой правилаларында белмәүләре, аларны без төрле мәктәпләргә йөреп аңлатырга тырышабыз. Алдадан шушы направлениедә эшләрбез дип көтәбез. Спорт уеннары укучыларга да ошады. Командалар берсен-берсе уздырып сикерде, туп тотып йөгерде. Бер уенда бер команда, икенче спорт уенында башкасы беренчелекне бирмәде. Җиңүче команда берәү генә була. Бәйгенең җиңүчеләре юл йөрү кагыйдәләрен саклап йөри икән. Biz bütün әйберне bütünüбез бергә эшлибез, тырышабыз. Мин әни белән пешеходтан чыгам, я үзем мен башта машиналарны карыйм, туктагач кына чыгам, зебрадан туктамалар икән, мин туктап үземдә калам. Бәйгедә җиңгән командаларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Илмир Әхмәтҗанова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.